Хайырлы ирте, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар тапшыруын башлыйбыз. Студиядә Ания Гыйбадуллина. Безнең бүгенге чыгарылышта. Менә шундый бердәмлек 15 апрельдә Казан Экспо халыкара күргәзмәләр үзәгендә узган 11-нче республика күләм ифтардан безнең репортаж. Талантларны шулай үстерәбез. Казанда ел сайын уздырыла торган «Созвездие йолдызлык эстрада сәнгате» республика фестиваленең финалы табы узды. Язда килгән, язда ул янган. Татарның гына түгел, тулы бер төрки дөньяның танылган шагыйре Габдулла Тукай турында безнең даими сәхифәбездә. Чыгарылышыбызны һава торышында башлыйбыз. Бүген 17 апрель көнне Татарстанда алмашынучан болытлы һава, явым-төшемсез. Көндез һава температурасы 15 градуска кадәр җылы булыр дип көтелә. Республика буенча урыны белән урманнарда югары янгын куркынычы саклана. Чыгарылышыбызны Татарстанда нәшер ителүче газета-журналларда игътибарга лаек язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Сүзне журналист Миңназым Сәфәровка бирәм. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Матбугат күзәтүне дәвам итәбез. Узган атна тарихка күптән көтелгән вакыйга белән кирип калачак. Дәүләт думасы балик булмаганнарга вейп, электрон сигарет сатуны тыю турында закон кабул итте. Хәзер ул тыелган җимешкә әйләнде. Яңа канун яшьләр арасында тамыр җәяргә өлгергән начар гадәттән котылырга ярдәм итәрме? Ватаным Татарстан газетасы хәбәрчесе әнә шул сорауга җавап эзләгән. Утсыз гына төтен чыгаручы замана афәтенең нәрсәгә китереп чыгаруын чамалап, Аллаһ сакласын диек тә, саклану чараларын күрергә онытмыйк. Бердәм дәүләт имтиханнары мәктәп укучыларын 9-нчы сыйныфтан соң көллият техникумнарны сайлауга мәҗбүр иткән иде. Укытучының кечсез укучыга 10-нчы сыйныфка калма дип әйтергә хакы бармы? Әллә һөнәр сайлауың яхшыракмы? Быел республикада 9-нчы сыйныфны 40 меңнән артык укучы тәмамлый. Андай проблемасы булганнарга газетадагы «Китәргә дисәләр» дигән язманы укып чыгара кирәктер. Кеше бала чагыннан ук быек күңел белән генә йөрсә, ул аның холкына да күчә. Шаяра белү үзе бәхет ул дип белдергән Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Раул абый Шәрәфиев. Шәһри Казан газетасында чыккан әңгәмәсендә. Шулай, ләкин Раул абый шикелле шаяру өчен аек акыл белән фикер һәм күңел киңлеге дә кирәк шул. Менә шуңа да бүген шаяра белеп шаяручылар бик сирәк. Укучыларның күңеленә тияр өчендер инде газета быел бәрәңгене 11 майда утыртасы дип сөрән салган. Ел сайын кеше дигәнең кишер, шигендер чәчә, суганын, бәрәңгесен утырта, ләкин ел сайын быел сынга калмам микән дип борчылып, матбугаттагы аларны чәчү утырту вакытларын эзли. Әмма барысы да белә, кайчан гына утыртсак та, чәчсәк тә, бер генә елда уңышсыз калганыбыз юк әле. Казан утларының апрель саны шагыйрә Сания Әхмәтҗанованың «Гөл сөенче көтәм» дигән шигъри тупламы белән ачыла. Татар хатынының дөньядагы гаделсезлекләргә йөрәге әрни. Ул иңрәп булай ди: «Кем генә чик куяр бу хәлгә? Җитте дип дәшәргә кем куяр? Закмы бергә бер, йөзгә йөз мәгънәсез мин-минлек кан кыяр». Җавабын да үзүк бирә шагыйрә. Ташламас сөекле бәндәсен саклар бер Раббысы һәм яклар. Һәм җиде тарафтан гаделлек Аллаһу акбарен кабатлар. Шундый күңелгә тия торган шигырьләр янәшәсендә журнал 2 күләмле әсәр. Аксакал язучыбыз Марат Әмирхановның «Яугирә» исемле тарихи романын һәм Башкортстанда яшәп иҗат итүче Хисаметдин Исмәгыйлевның тормыштан алып язылган «Таш түккән сихри бөҗрә» романын бастырган. Укуның кадерен белгәннәр өчен Казан утларында тагын да барандый йотлыгып укый торган язмалар. Укудан һәм фикерләүдән туктамасагыз дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Бу көннәрдә, ягъни 15 апрельдә Казан Экспо халыкара күргәзмәләр үзәгендә 11-нче республика күләм ифтар узды. Биредә Татарстанның төрле почмакларыннан дин кардәшләребез, мохтаҗлар һәм физик мөмкинлекләре чикле кешеләр, төрле дәрәҗәдәге җитәкчеләр катнашты. Күләмле бу чарадан Мөршидә Җиһан репортажы. Кояш байыганчы әле вакыт бар. Шул вакыттан файдалану өчен оештыручылар хәләл сәүдә почмаклары җәелдереп җибәргән. Шушы республика күләмендә үткәрелә торган 11-нче ифтарында катнашабыз. Әлхәмдүлилләh, уразалар тотыла, җиңел тотыла дип әйтик, әлхәмдүлилләh. Халык агыла да агыла, кайсы саладан, кайсы каладан килгән, елда сагынып көтеп алабыз ди яшел үзәннән килгән Тәнзилә абыстай.
Dünyanı halal ve ahireti hakten iftarga yaşayız. Tarawih namazlarını yine biz burada kaldırmayınca saat 11'de yok oytamız. Ya da biraz yollayacağız, saat karşımız devam ederiz. Ramazan mərhəmət, izgilik həm urazaq ibadət ayı. Bu ay Allahı Teala'ны ılılab, ona şükrənə etü, yarlıqavun sırap yalvaru, igilikli işlər bilən zorlana. Күбрәк кешегә хөрмәт күрсәткән сайын савабы да күбрәк була дигән сүз. Быел ифтар Татарстан Диния нәзарәте Акбарс Арена стадионы һәм Туган авылым милли туристик комплексы ярдәме белән оештырылды. Бүген инде матур була, күңелле була. Мин уйлыйм, бөтен кешегә шый безнең бүген ифтар. İftar мәҗлесе уздыру изге Рамазан айының бер игелеге, җәмәгать ифтарында катнашу үзе бер савап. Әлеге ният белән бирегә гаиләләре белән килүчеләр дә күп. Biz avuldan kildik, Nurlat'tan Zilnadırsk rayonu. Мен ikinci mərtəbə kiləmizim. Bu yılısında mene tuğanlarımı da alıp kildim. Əniyimni, diyimni, papalarımni, singillerimni. Bunda bir küngülle, mena bir gışı. Allah'a şükür, urazalar bir geybet, jingil uza bu yılısı. Республика күләм үткәрелгән ифтарга бер килгән кеше даими йөри башлый. Беренче килүчеләр өчен җәмәгать ифтары аеруча истәлекле. Бу республика күләмендәге ифтарда беренче тапкырмын. Бик шатмын. Бундай искитмәле, изге үзебезнең Рамазан аенда шундый күпме мөселман кардәшләребез җыелган. 11 мең кеше белән бергәләп намазлар укып, бергә авыз ачу шундый изге айда бик зур эш дип саныйм. Һәр мөселман кешесенә шундый бәхет татысын дип әйтәсе килә. Ифтар мәҗлесен Татарстан мөфтиенең беренче урынбасары Илфар Хәсәнов ачты. Барча тамашачыларыбызны изге mübarәк Рамазан шәриф айлары белән котларга телим. Чөнки Рамазан шәриф ае ул бер ай дәвамында булган безнең бәйрәмебез булып тора биргән булса, менә әлхәмдүлилләh быел да 11нче, менә быел 11нче мәртәбә шушы республика күләм ифтары уза, Аллаһка шөкер, әлхәмдүлилләh. Быел мөселман дәүләтләренең, мөселман мәмләкәтләренең консуллары катнашачак, посоллары, илчеләре катнашачак, Алла биргән булса, иншалла. Рәисебезне көтәбез, Алла биргән булса, иншалла. Һәм инде иң мөһиме үзебезнең дин кардәшләребез, шушы Татарстаныбызның районнарыннан. Республика күләм ифтарның быел тагын бер үзенчәлеге ул Буа Татар дәүләт театрының сәнгать җитәкчесе Раил Садриев башкаруында Дәрвиш моноспектакле белән башланып китте. Ни өчен икәнен республика мөфтие булай аңлатты. Быел бит безнең гореф-гадәтләр елы дип игълан ителде. Шул нисбәттән без программабызны гына үзгәртергә булдык. Быел сез үзегез шаһид булдыгыз, моноспектакль күрсәтелде. Авыз ачу мәҗлесенә килүчеләрнең сөенечен Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов та бүлеште. Шулай ук төрле илләрнең консуллары, вәкаләтле вәкилләре катнашты. Акшам вакыты кергәч азан әйтелде, намаз укылды, аннары ифтар кылу залына күчте. Өстәлләрне күрәсез бик мул. Минем белән бергә менә хәзер шушы бинада 11 меңгә якын мөселман авыз ача. Быел ифтар гадәттәгечә Казан Экспо залында үтте. Бер якта ир кешеләр, икенче якта хатын-кызлар авыз ача. Республика күләм ифтар кунакларын каршы алу, җәмәгать белән намаз укуны оештыру, ризык тарату һәм өстәлләрне җыештыруда ярдәм итү өчен 600 волонтер хезмәт күрсәтте. Һич шиксез изге Рамазан аенда мондый күләмле чараларда очрашуыбыз, аралашуыбыз, бергәләп намаз укып авыз ача алуыбыз зур нигъмәт. Мөршидә Җиһан, Ринат Сәхипгәрәев, Татарстан яңалыклары. 20 апрельгә кадәр газет-журналларга ташламалы язылу дәвам итә. Бу хакта тулырак итеп сөйләшү өчен студиябезгә Татмедиа акционерлар җәмгыятенең пиар-директоры Лейсан Сафинны чакырдык. Лейсан, хәерле иртә. Хәерле иртәләр. Киләсе ярты еллык өчен газета-журналларга язылу дәвам итә. Без инде барыбызда хәзер гаджетлардан укыйбыз, газета-журнал укучылар кими дип сөйләргә яратабыз. Әмма менә шундый парадокс, капма-каршы фикер тиражларның артуы күзәтелә, Лейсан. Менә син моны ничек аңлатыр идең? Беренчедән, газета, журнал, китап укырга күнеккән, гадәтләнгән кеше ул барыбер ничек тә булса ул укуын дәвам иттерә. Һәм бу нормаль күренеш. Һәм билгеле инде өйләрендә әти-әниләрнең, әби-бабайларның газета, журналлар укып
укуларын күреп үскән балалар да, алар теләсә дә теләмәсә дә шулай ук менә шушы басма матбугатка тартыла һәм аны укый башлый. Шуңа күрә бу әле күпмедер дәрәҗәдә гаиләдә килә торган тәрбиядән дә тора торган процесс. Ләйсән, менә син инде уку тәрбиядән килә дип әйттең, әйме әби бабайларын, әти әниләрнең газета, журнал укуын күргән бала әлбәттә инде ул укырга омтыла. Әле бит шундый мәкалә дисәк тә бар инде, басма матбугат укып үскән бала, кичкенәдән укыган бала, ул китап укырда дигән өмет бар. Син менә үзең дә әни кеше, үзеңнең дә журналлар яздыруыңны беләм, Ләйсән. Менә бүгенге көндә балама журнал, газета яздырыйм әле дигән кешеләргә нинди киңәшләрең бар? Ничек кызыксындырып алып китәргә шушы матур юлга баланы? Фәкать яздырга гына. Чөнки бүгенге көндә әгәр дә мәсәлән балага 0 яшьтән алып 3 яшькә хәтле икән ул, рәхәтләндереп Салават күпер журналын яздырасыз, һәм анда бөтен кирәкле интерактив бер журнал эчендә. Һәм әйтергә кирәк, аның бәясе бик нык кулай. Чөнки мисал өчен шул ук китап кибетенә барасызмы сез яки башка җирдән шундый урыс телле журнал эзләсәгез, андый бәядән сез журнал чындырысын әйткәндә таба алмыйсыз. Ни өчен? Чөнки Салават күпере журналы гомумән ие килү, ул бала аны көтеп ала айдан айга. Ягъни ул инде күнегеп килә шундый бер матур күңелле традициягә. Мисал өчен ие кергәндә ул почта ящигын үзе тикшереп, әни миңа журнал җибәрмәделәрме әле дип ул аны көтеп ала. Аннары без аны ие алып керәбез, укый башлыйбыз, аның уртасында ябыштыргычлар бар, наклейкалар. Башыннан алып ахырына хәтле укыганчы менә шушы наклейкаларны бала үзе кая кирәк шунда. Аннары ул язу күнекмәләре белән инде шөгыльләнә башлый. Анда шулай журналда барысы да каралган. Иң кызыгы, ничек кенә булмасын, хәзерге балалар шулай гаджетта. Алар безгә караганда да әле гаджетларны ничек итеп кулланырга, кайсы төймәсенә басырга икән яхшырак белә. Шуңа күрә анда махсус QR-кодлар бар. Анда төрле әкиятләрдә, анда тирә-якны, табигатьне танып белү өчен бик күп мәгълүмат бар. Шуңа күрә әтиенләргә фақат менә шушы QR-кодны гына йөклисе һәм күпмедер кыска гына вакыт аралыгында баласына шушы телефонны, смартфонны биреп, татар телле матур әзер контентны аңа шуннан гына тәкъдим итәсе кала. Шуны да иң мөһиме әйтеп китәсем килә. Менә 10 апрельдә старт алган һәм 20 апрельдә төгәлләнәчәк декада вакытында безнең газета, журналлар, басма матбугатны яратып укучылар һәм яздырып алучылар өчен уникаль мөмкинлек. Алар 13%-ка кадәр ташлама белән әлеге басмаларны яздырып ала. Чөнки без узган ярты еллыкта булган бәяләрне күтәрмәдек. Ягъни ул шул килеш калды һәм шушы бәядән яңадан 13%-ка кадәр ташлама белән менә шушы үзегез яраткан газета, журналларны яздырып ала аласыз. Кабатлап әйтәм, 10 апрельдә старт алды, 20 апрельгә кадәр мондый мөмкинлек бар. Ләйсән, без инде барыбыз да менә ташлама дибез, акция дибез. Сез бит яздыру, оештыру компаниясе бик кызыклы чаралар да оештырасыз. Бүләкләр уйнатылмыймы бу ярты еллык язылуда әйдәмне шуңа тукталыйк. Әлбәттә уйнатыла. Беренчедән һәрбер редакция үзе уйната. Шуңа күрә хөрмәтле газета, журналлар укучыларыбыз игътибар белән мәгълүматны күзәтеп барыгыз, чөнки һәрбер редакция аерым махсус бүләкләр уйната һәм теге бер акциядә катнашабыз һәм икенчесендә катнаша алмыйбыз түгел, бездә андый әйбер юк. Әгәр дә сез 2 Татмедиа карамагында чыга торган 2 матбугат чарасына языласыз икән, сезнең автоматик рәвештә инде зур бүләкләр уйната торган махсус акциядә катнашу мөмкинлегегез бар. Фәкать менә шу квитанцияләрегезне безгә я булмаса электрон почта аша, я булмаса гади хат итеп юлларга гына кирәк. Зур рәхмәт. Инде гыйлем дәрәҗәсе, дәрәҗәләрнең иң олысы дигән татар халкыбыз газета, журналларыбызны укып, белем алып, сездән бүләкләр дә отып, киләчәктә дә уңышлар белән очрашырга насыйп булса иде. Уңышлар телибез. Рәхмәт. Чыгарылышыбызны дәвам иттерәбез. Казанда ел сайын уздырыла торган Созвездие йылдызлык эстрада сәнгате республика фестиваленең финалы табылды. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. Яшь һәм сәләтле балалар тагын бер бинада җыелды. Созвездие йылдызлык быел 23-нче тапкыр уздырыла. Казан Федераль университетының уник сәхнәсендә эстрада башкару сәнгатендә иң сәләтле бала исеме өчен көрәш башланды. Инде 3-нче көн сәхнәдән Татарстанның сәләтле балалары һәм яшьләре башкаруында иң якты хореографик чыгышлар белән алмашынучы матур җырлар яңгырый. Созвездие йылдызлыкта күп милләтле балаларыбыз, республикабызда гомумән тату күп милләтле халкыбыз яши. Созвездие йылдызлыкта бу ел шушы гореф-гадәтләр, милли мәдәниятләр буенча балаларыбыз үз телләрендә җырладылар, биеделәр һәм үзләренең осталыкларын күрсәттеләр.
һәрбер милләт, һәрбер кеше нинди милләттән булуына карамастан, үзенең туган телен яратырга, үзенең гореф-гадәтләрен белергә һәм туган телендә сөйләшә белергә тиеш. 5500 катнашучының һәр койсы алдан созвездие йолдызлык фестиваленең зона этапларын узды. Аларны инде җиңүчеләр дип атарга була. Чөнки әлеге сәләтле балаларны фестивальгә 60 меңнән артык катнашучы арасыннан сайлап алдылар. Огромный праздник. Праздник настоящей любви. Бүген бик зур бәйрәм, чын мәхәббәт, матурлык, администрация башлыкларының һәм фестивальдә катнашучыларның барлык йөрәкләрен берләштерүче бәйрәм. Бүген халыкны, халыклар дуслыгын, балалар чыгышлары аша берләштерү көне. Бу балалар мисалында без кешенең тәрбиясе, киләчәге иҗат аша башлануын күрсәтәбез. Йолдызлык фестивале сәләтле балаларга үзләрен 7 номинациянең берсендә күрсәтергә тәкъдим итә. Вокал соло, вокал ансамбльләр, хореография, нәфис сүз остасы, җырга иң яхшы музыка, иң яхшы җыр тексты һәм иң яхшы видеоклип. Созвездие йолдызлык фестиваль хәрәкәте ЮНЕСКО эшләре буенча Россия Федерациясе комиссиясе һәм Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов химаясында уза. Искәндәр Гамалдинов, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны мәдәни тормыш сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бу атнада узачак мәдәни чаралар белән Динә Нәҗметдинова таныштыра. Хәерле иртә, эфирда мәдәни тормыш сәхифәсе, сезнең белән мин Динә Нәҗметдинова. 16 апрель көнне Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театрында Кәҗүл читек спектакле. Әхмәдулла дусларына Кәҗүл читек алачагы турында сөйләп, иптәшләрен туйдырып бетерә. Корбан бәйрәме көнне гаиләнең һәр әгъзасы әтиләреннән бүләк ала. Тик кызганыч, Әхмәдулла читексез кала. Гаяз Исхакый әсәре буенча эшләнгән спектакльне карамыйча калучылар булса, ашыксыннар. Шәп тамаша. 17 апрель көнне Туфан Минуллин исемендәге Түбәнкамы Татар дәүләт драма театрында Сүнгән йолдызлар спектакле. Татар халкының гореф-гадәтләре, йолалары, җырлары эчендә матур мәхәббәт туа. Чиста йөрәкле яшь сәрвәр белән Исмагыйль бер-берсен яраталар. Ямсыз Бөкре Надир дә чибәр сәрвәргә гашыйк. Кыскасы, буларны сез беләсез. Ләкин татарның классик спектаклен караган саен карыйсы гына килеп тора. 18 апрель көнне Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында Чулпан спектакле. Иртәме соңмы беренче мәхәббәт безнең һәммәбезгә дә килә. Күпләр өчен ул алдагы мөнәсәбәтләрнең асылына әйләнә, ә кемдер өчен упкынга әверелә. Беренче апрель көнне Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында көзге кайтава спектакленең премьерасы. Яшәгән ди булган ди профессор. Ул хатынын яраткан һәм татар филологиясенә тугры булган. Көннәрдән бер көнне профессорның ишеген чын фаҗига шакый. Нинди фаҗига турында сүз бара? Моны сез спектакльне карап белерсез. Галиәскәр Камал театрында көзге кайтава спектакленең премьерасы була. Комедия авторы Рөстәм Галиуллин. 22 апрель көнне Әлмәт Татар дәүләт драма театрында Кызлар килде авылга комедиясы. 5-6 ел Ирыклы авылында бала туганы юк. Мәктәпне ябып куйганнар. Авылны коткарып калу өчен туйлар үткәрергә кирәк. Мәстүрә апа шушы планны тормышка ашыру өчен Казанга барып, иң матур 4 кызны сайлый. Аларны концерт куярга Ирыклыга чакыра. Коткарыгыз егетләрне дип сөрән сала. Бу атнага мәдәният дөньясына кагылышлы яңалыклар шулар иде. Үзегезне рухи яктан үстерәсегез килсә, концертларга, спектакльләргә, күргәзмәләргә рәхим итегез. Мин Динә Нәҗметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булышам. Апрель Габдулла Тукай туган ай. Бик татар шагыйренең гомере кыска була. 27 ел гына яшәсә дә ул гаять зур, бәйле бетергесез рухи байлык калдырган. Татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган сәхифә бу юлы Габдулла Тукай турында. Шагыйрьнең тормышы һәм иҗаты белән Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты директоры профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев таныштыра.
Габдулла Тукай 1886 елның 14 апрелендә яңа стиль буенча 26 апрельдә Казан губернасының Кушлавыч авылында мулла гаиләсендә туа. Ул 5 айлык чакта әтисе Мөхәммәд Гариф хәзрәт нибары 4 яшендә булганда әнисе Биби Мәмдүдә дөнья куялар. Башта аны бик азга гына әнисе буенча бабасы Зиннатулла сыйындыра. Аннары ул оныгын бер ямщикка тапшырып Казанга озата. Анда малайны яңа бистәдә яшәгән Мөхәммәд Вәли тәрбиягә ала. Тик анда кечкенә апуш 2 ел чамасы гына яшәп кала. Аны тәрбиягә алучылар бер юлы авырый башлыйлар һәм ятимне Зиннатулла бабасына кайтарырга булалар. 1892-95 елларда Габдулла Кырлайда Сәгъди агай гаиләсендә яши. Авыл мәдрәсәсенә сабакка йөри. Күп еллар узганнан соң ул Кырлай авылы минем дөньяга иң элек күзем ачылган урыным дип искә ала. 1895 елда әтисе ягыннан апасы Газизә һәм җизнәсе Галиәскәр Госмановлар Габдулланы үз яннарына Җаек, Уральск шәһәренә алдыралар. Анда булачак шагыйрь Мутигия мәдрәсәсендә укый. Рус классына йөри. Аның катнашында Әл-Гаср Җадид язма журналы чыгарыла. Анда ул үзенең беренче шигырьләрен һәм мәкаләләрен, Крылов мәсьәләләренең һәм башка авторлар әсәрләренең үзе башкарган тәрҗемәләрен урнаштыра. Җаектагы мәдәни тормыш Тукайның иҗади язмышында хәл иткеч роль уйный. Тукайның беренче әсәрләрендә үк милләт язмышы мәсьәләсе чагылыш таба. Татар җәмгыятен мәгариф һәм мәдәният нигезендә үстерү кирәклеге турындагы фикре милли идеология буларак яңгырый. Бер кадәр вакыттан соң шагыйрьнең шигырьләрендә аның гражданлык һәм сәяси позициясе демократик үзгәртеп корулар тарафдары буларак ныграк ачыла бара. Тукай дин, гыйбадәт, Худайга мәхәббәт темаларына зур игътибар бирә. Аның иҗатында гыйбадәт Худайга ялвару гына түгел, кешенең ичке дөньясын чагылдырган серлелек. Аның күңеле үз-үзе белән аңлашуы буларак та күз алына. 1907 елда Тукай Мутигия мәдрәсәсеннән чыга. Бу вакытта аның популярлыгы арта. Әсәрләренең стиле һәм теле камилләшә. Яңа формалар һәм алымнар эзләп, ул рус һәм көнбатыш Европа әдәбиятына мөрәҗәгать итә. Пушкин, Лермонтов, Байрон, Гёте, Шиллер шигырьләрен тәрҗемә кыла. Халык сөйләме, фольклор традицияләре белән җитди кызыксына башлый. 1907 елның көзендә Казанга килә. Казанны ул милли мәдәният һәм тарих бишеге дип атый. Анда Тукай Әл-Ислах газетасы тирәсендә тупланган яшьләр белән якыная. Гамәлдә әлеге басманың нәшире һәм мөхәррире язучы Фатих Әмирхан була. 1908-9 елларда Галиәскәр Камал белән берлектә Яшел сатирик журналын чыгара. 1910 елдан Ялт журналында эшли. Чынлыкта аны гомеренең ахырына кадәр җитәкли. Ачлыкта һәм хәерчелектә узган балачак чорында Казан кунакханәләренең салкын номерларында үткәрелгән елларда шагыйрьнең сәламәтлеге какшый. Ул туберкулез белән авырый башлый. Хәтта рәхимсез авыру да аны иҗаттан читләштерә алмый. Бөек татар шагыйре 1913 елның 2 апрелендә яңа стиль буенча 15 апрельдә вафат була. Яңа татар бистәсе зиратында җирләнә. Тукай иҗаты төрки телле әдәбиятлар үсешенә көчле һәм әтрафлы йогынты ясый. Казак, үзбәк, таҗик, Азәрбайҗан, кыргыз, төркмән һәм чуаш әдәбиятлары классиклары Тукайны үз остазлары дип саныйлар. Шагыйрь образы әдәбиятта, музыкада, сынлы сәнгатьтә чагылыш тапты. Аның шигырьләре һәм поэмалар мотивлары буенча күп санлы яңа сәнгать әсәрләре иҗат ителде.
Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам иттерә. Бүген Уразаның 26нчы көне ифтар 18 сәгать 53 минутта. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән-имин булыгыз.